Hazır kızganışka karşı buna ağır jeri min etmiyor şehirlerden eşittir. Ağır yerlerindeki şahsi işgüvarlarının bu yönelişte mümkünlükleri kimi artmay. Buna biz birinci yıl bu yönet duyabız. Bizning tabaş kimi. Buna şuna göre türlü yollar izleybiz. Ne yoğaltmaska. Yani kimi şu kızganışka karşı. Buna elle kuşlarına bir xiyallana misal için bitindi. Şu ballar bahçesine plastik ışıklar koyarım dedim. Kola mı ne? Nişletem. Başka şey yerden biteriz. Buna tilek var yerden biterge. Nişitmi dağıtlar davış. Haklar продукцияга сетке, шал зерналарга бик катты проблема, конечно. Бик катты хак себестоимость нагна келеді. Поэтому монды темплар моментума развития сельского хозяйства очень в тяжелом положении. Мордовия того, бик татарларга каршы бармыйлар. И татарлар, можно сказать, на своем только за счет своего как бы кешеләре буенча гына эшлиләр. Шулай что балнага җибәрергә юктыр бездә. Мордовия илендә мондай нәрсәләр юктыр. Соңгы 1-2 ел içinde ярдәмләр планлаштырылалар эшмәкәрләргә. Ну, чынлыклап авыл хуҗалыгы эшмәкәрләренә ярдәмләр юктыр. Татарстанда әлбәт кенәшләр алып барыла. Ләкин татар халкы үз тырышлыгы буенча Пенза өлкәсендә татар авыллары сакланып кала. Татар халкына булыша торган эшмәкәрләр беренче ала шәһәрнекеләр. Тезү эшмәкәрләре һәм зур гына фермерларда бу юл тезү эшмәкәрләре күпчелеге мәчет тезегендә алар булышалар. Татар эшмәкәрләре авылларында дөрес әйткәндә андыйлар да бар, ярдәм итәләр. Һәр бер авылда эшмәкәр булса, ул инде ниндидер аныкы авылда ярдәме килә. Чөнки аныкы машинасы була, тракторы була, ул эшмәкәрлек, тракторы булгач ул зәрәтләр өстенә юл арчырга итү булыша. Шулаймы? Ул эшмәкәрлек кирәк, аны бүгенге көнне хөкүмәт ул эшләрне үзе эшләп алып барырга акчасы җитешми, бөтен эш эшмәкәрләргә тапшырылган. Хезмәт биргәннәр бар. Алар көннәрдән әзәя бер яклап. Икенче яклап хөкүмәтнең тарафыннан чыгарылган законнарның кайсы берсе безгә ярдәм итеп бетми, киресенчә ел кыясы итмә итне реализовать итүчә борчыбызны буйны цехлар бүген көндә төзеп бетә алмадык. Буйны цех аша итне сатырга кирәк. Әлеге көндә аның беләшүләрлек хут калмый дип әйтсәк була. Чөнки менә әйтеп торабыз да, диспаритет цен дип әйтәбез, менә без әле салярка алып шешергә, ничек шешергә дип уйлап торабыз. Шешерәбезме юкмы дип әйтәләбез. Ана әле монда сүз бар, удобрениялар алып, химикатлар алып, безгә бүген мәсьәлә соляркалар алып, ягулыклар алып, шешеп, быел бит инде күреп торабыз, кар юк, иртә итеп, тиз генә итеп шешергә кирәк бит инде. Корылык булса, игенчелек бик акча бирергә җыенмый бүген көндә. Шуның өчен безнең андый вопрос тормый бездә.